көндә 1 апрельдән 1 июньгә хәтле чистарту, агарту эшләре барлаша инде. ИК весна дип атала торган операция бара. Шуның өчен әйтәсе килә бөтен халыкка, безнең яшәүче Азнакай төбәгендә, Азнакай районында яшәүчеләргә инде чисталык, пөхтәлек сорала. Шуңа инде һәр көн сайын субботниклар чистарту эшләре алып барырга тиеш. Бу вакытта ниндидер бер сораулар килеп чыкса, безгә мөрәҗәгатьләргә булырга инде кемнәрдер территориясын белмәсәләр, biz аларга аңлатырбыз, кемгә нинди территория иткәннәр, беркеткәннәр, шуның буенча инде итәсе килә. Bütün туган сораулар буенча безгә инде мөрәҗәгатьләргә була. Бүгенге көндә инде менә бу без 1 апрельдән башладык рейдлар. Һәрбер предприятиеләрне булган без монда Азнакай районында, Азнакай эчендә һәм Актуба бистәсендә булган иләрне тикшерәбез инде бөтенләй чисталыкларын, ничек кыштан чыккан бөтен пычракны, начарларны, әйберләрне чистартканнарын, аларны тикшереп йөрибез, аңлатып йөрибез, аларның кайсы территорияга хәтле чистартылырга тиеш, агартырга тиеш, агачлар диләр, кисәсен кисеп, аларны рөхсәтсез тоже кисәргә ярамый, агачларны кырган булса да, аларга тиеш махсус рөхсәт кагазы. Шуның буенча гына кисәргә тиеш, үз белдеге белән кисәргә тиеш түгел. Шуны аңлатасыз. Күрек йөрибез һәр көн сайын рейдларда инде. Экология белән йөрибез, санэпидстанция, Роспотребнадзор инде һәр көндә. Һәр көн сайын шундый чаралар күрәбез. Кемнәргәдер протокол төзибез, кемнәр аңламаган инде ул чакта административ җаваплылыкка тарттырабыз инде ул кешеләрне. Протокол төзеп, аларга штраф салыла, юридический лицаларга күбрәк инде 100 меңнән 300 меңгә хәтле инде должностной кешеләргә 50 меңгә хәтле простой гражданнарга беренче чиратта инде предупреждение барган, аннан соң 2 меңнән 3 мең ярымга хәтле штраф салырга мөмкин. Шуны әйтәсе килгән.